Мен көңілсіз хәлләрдә тынычлык саклыйм. Минем көңелем тыныч. Мин башкаларны хаталары өчен гафу итәм. Һәр кемнең ялгышырга хакы бар. Мин башкаларның ялгышларына игътибар итмим. Мин үземне барлык хаталарым, уңышсызлыкларым һәм җитешсезлекләрем өчен гафу итәм. Мин ачуымнан арындым. Бу миңа яхшы карарлар кабул итәргә һәм чын барлыкны ачык күрергә ярдәм итә. Мин иминлектә. Миңа бер нинди куркыныч янамый. Мәрхәмәтле булу һәм аңлый белү сәләте миңа ачуны җиңәргә ярдәм итә. Мин юлымда барлыкка килгән теләсә нинди кыенлыкларны җиңә алам. Мин көчле шәхес. Мин булдырмаган эш булмас. Минем табигый халәтем тынычлык. Мин тынычлык саклый беләм. Мин хәзерге моментта яшим. Чын барлык шундый гүзәл. Мин тормышны яратам. Мин табигый халәтем белән бик тыныч кеше. Мин юлымда барлыкка килгән теләсә нинди кыенлыкларны җиңә алам. Мин көчле рухлы кеше. Мин ирекле кеше. Минем дөньям имин һәм гүзәл. Мин дөрес юнәлеш белән барам. Минем тәнем киренкелектән арана һәм мин тынычланам. Мин тормыш агымына ышанам. Булган вакыйгалар минем иминлегем өчен. Минем киләчәгем якты һәм матур күренә. Мин хәзер бөтен шик-шөбһәләрдән аранам. Минем уйларым тәртиптә. Мин җирдә ныклы басып торам. Мин хәзерге мизгелдә. Минем күзләрем минем тирә-ягымда ниләр булганын күрә. Мин әлеге момент белән яшим. Мин һәр тын алуым белән үз үземә ышаныч алам. Корку борчуларны чыгарам. Минем йөрәгемнең тибеше тигез һәм тыныч. Минем җилкәләрем дә табигый халәтендә. Мин иркен сулыш алам.
Минем теш казналыгым тотырыксыз. Мин тирә-ягым белән гармонияда. Мин һәр бер минутны тоеп яшим. Мин үземә үз тәнемнең авырлыгын тоярга рөхсәт итәм. Мин ризыкның исен һәм тәмен сизәм. Мин монда, әле һәм хәзер. Мин тынычланам. Дулкынлар мине акрын гына ярга илтәләр. Мин тыныч сулыш алам. Һава керә дә, үпкәмнән чыгып китә. Минем тәнем йомшак. Акылым тыныч, җаныма рәхәт. Мин үземне һәр минут белән уңайлырак хис итәм. Үткәннәрнең миңа йогынтысы юк. Минем халәтем тотыраклы. Мин үземнең яраткан дусларым һәм гаиләм турында уйлыйм. Алар һәр вакыт минем яклы. Алар минем терәгем. Мин үз тормышымның һәр мизгеле өчен рәхмәтлемен. Мин үткәннәрне кабул итәм. Мин әлеге вакытта яшим. Мин киләчәккә әзермен. Мин тыныч һәм тигез сулыш алам. Бүген мин үземне кичәгегә караганда күбрәк яратам. Һәр көн саен мин үземне ныграк хөрмәт итәм. Мин ялгызлыктан азат. Мин теләсә нинди эшне хәл итә алам. Мин кирәкле эшләрне дөрес вакытта эшлим. Минем белән барысы да тәртиптә. Минем тормышым ул Ходай бүләге. Мин тормышымның рәсемен үзем ясыйм. Мин Аллаһ биргән тормышка сөенәм һәм башкаларны да сөендерәм. Мин тормышны үзем иҗат итәм. Ничек телим, шулай. Тормышымда булган һәр бер авыр хәл һәм юлымда очраган һәр бер кеше минем өчен остаз һәм дәрес. Мин үземнең борчу куркуларымнан көчлерәк. Миндә теләсә нинди кыенлыкларны җиңеп чыгарлык көч бар. Минем киләчәгемдә бик күп мөмкинлекләр һәм яхшы вакыйгалар өчен урын бар. Минем киләчәгем бәхетле һәм якты. Минем тормышымда һәр вакыт сайлау мөмкинлеге бар. Мин кабул иткән карарлар һәр вакыт дөрес. Минем тоемлау сәләтем көчле. Мин дөрес юлны сайлый беләм. Мин сайлаган юллар туры һәм якты.
Мин тормышыма рәхмәтлемен. Минем җаным тыныч. Мин шик-шөбһәләргә үземне чикләргә һәм бәхетсез итәргә юл куймыйм. Борчуларны җиңеп чыгу вакыт эше. Вакыт барысында үз урынына куя. Авырлыкларны җиңеп чыгар өчен минем ихтыяр көчем бар. Мин тормышымда булган яхшы вакыйгаларга гына игътибар бирәм. Мин тыныч һәм бәхетле буларга лаек. Шик борчуларымның нигезенә карарга миндә җитәрлек көч бар. Мин проблемадан чыгу юлын дөрес табам. Сикәлтәле юлларым бәхетле тормышка илтә. Минем әлеге сынауларым уңышка илтәсе юл ул. Нинди генә хәлләр булса да, бары тик минем язмышымның гына әһәмияте бар. Барысы да вакытлыча. Барысы да яхшы булыр. Мин үз тормышым өчен үзем җавап бирәм.